Таныш булып, минем исемем Лилия. Белүегезчә, 26 апрель көнне бөек татар халык шагыйрыбызның Габдулла Тукайның туган көне. Нәкъ бу көнне илебезнең төрле шәһәрләрендә ел саен «Мин татарча сөйләшәм» акциясе үтә. Бу сәбәпле без дә Төмән халкының татар телен нинди дәрәҗәдә белгәнен карарга булдык. Сез татарча сөйләшәсез? Ой, ну так, я только понимаю, честно. Сөйләшәм. Давайте я убедим. Сез татарча сөйләшәсезме? Сөйләшәбез. Нет. Сез татарча сөйләшәсезме? Нет. Нет, понимаем, но не разговариваем. Сез татарча сөйләшәсез? Ну, как сказать, yes. Татар телендә ничек исәнләшәсез? Исәнмесез. Исәнмесез? Себер телендә яхшымысыз дип тәмам. Исәнмедем. Обычно привет. А аңлыйсызмы? Да. Сез татар телендә ничек исәнләшәсез? Исәнмесез? Исәнмесез? Яхшымысыз? Исәнмесез? Одна сомнится, как и разговариваем? Здоровайтесь как? Хәлләр ничек, кайф ничек? Вот это уже мало понимаю. Как у вас дела? Әйбәт. Бик әйбәт. Начар. Яхшы. Яхшы? Хәлләр ничек, кайф ничек? Аллага шөкер. Әйбәт. Хорошо. Дәвам итегез. 1, 2, 3. Дәвам итегез. Это как? Продолжите фразу. Ты, ЧД. Больше не знаю. 4, 5, 6. 1, 2, 3. 4, 5, 6. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3. Продолжите. Да, я не помню. 4, 6, 6, 7, 8, 10. Нинди данлыклы татарларны беләсез? Простите, что еще? Каких знаменитых татар вы знаете? Габдуллу Тукая знаю. Салават Миниханов. Ильяр Белединов, нет? Вот, я знаю. Нинди данлыклы татарларны беләсез? Төмән өлкәсендәме? Хәйния Фәрхи, Габделфат Сафин. Салават Фатхетдинов. Габдулла Тукай, Муса Жәлил, Хади Такташ. Муса Джалиль я знаю. Гузель Уразову знаю. Салават Фатхетдинов, это певец. Зайнаб Фатхетдинова, Зуфар Фатхетдинов, Айдар Галимов. Салават. Хания Фархи. Алсу. Абдулла Тукаевна. А кем ул Габдулла Тукай? Писатель. Писатель. Аның туган тел дигән шигырен беләсезме? Да. И туган тел, и матур тел, әткәм-әткәмнең теле, дөньяда күп нәрсә белдем. Все. Сен туган тел, сен матур тел, анам атамның теле. Дөньяда бер нәрсә белдем, юган, син туган тел аркылы. Туган тел, и матур тел. Дальше не знаю. И туган тел, и матур тел, әнкәм, әткәмнең теле. Дөньяда бик күп нәрсә белдем. Мин туган тел аркылы. Ә тагын нинди җырлар беләсең татар телендә? Бәлки җырлап бетерсең? Эх, сез матур кызлар, ник шаяртасыз? Йөрәгемнең януларын аңламыйсыз. Знаете какие-нибудь татарские песни? Нет, Вообще ни одну? ни одной. Я плохо пою. Сез матур кызлар, ник шаяртасыз, йөрәгемнең януларын аңламыйсыз. Эх, сез матур кызлар, ла-ла-ла-ла-ла. Нет, я знаю, честно. Татарские песни, ну эти типа, как она, Шилат, да? Программа, по-моему, такая была. Ayrılmağız, ayrılmağız. Olsana.
Мен жилый, не жилый, а мен жилый. Biraz jırna Yok, ben даже не буду пытаться, кши онна позориться не буду. Sizi matır kızlar, nikşa yaradasız. Yanıların onanısız. Anlamıyorsunuz. Менә шулай, дуслар, ана теленең кадерен белик, татарча сөйләшик, туган телен онытмыйк. Салям, Тюмень! Новосибирск, татарча сөйләшә. Шулдан түмәнгә кайнар сәлам. Мин татарча сөйләшәм. Омск яшьләре сезне сәламли. Сәлам, Тюмень! Без татарча сөйләшәбез. Сәлам, Тюмень, чуваши татарча сөйләшә.